Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 47-20 йортында яшәүче шәһәрдәшебез подъездда кимерүчеләр яши дип зарлана. Күселәр каян килергә мөмкин, алар белән ничек көрәшәләр, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Укучы бала үзенең сыйныфташларын көн сайын куркуда тота. Бу очракта ни эшләргә? Безнең редакциягә борчулы ата-аналар шылтыратты. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Көлдерәде, елатада театр. Шәһәр үзәк китапханәсендә Уфаның Нур театры актерлары белән очрашу булды. Бу хакта Римма Султанова. 47-20 йортының подъездында кимерүчеләр бар. Безнең телекомпанияның кайнар линиясына шәһәрдәшебез шундый хәбәр калдырды. Беренче катта кондитер эшләнмәләре җитештерү буенча цех эшли башлагач күрдем ди ул күселәрне. Безнең иҗат төркеме урынга чыгып, подъездда бөтенләй башка продукция җитештерүләрен ачыклады. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Урынга баргач, подъездда кондитер эшләнмәләре түгел, яшелчә чистарту цехы урнашуы билгеле булды. 8-нче подъездның беренче катында кишер, суган, бәрәңге чистартылып, башка оешмаларга озатыла. Бинадагы чисталыкны йорт өчен җаваплы даими рәвештә күзәтеп торам ди. Цехта кимерүчеләр дә, тараканнар да юк ди ул. Моннан 4 ел элек әлеге бинада ит кибете урнашкан. Хәтта ул вакытта да чисталыкка телтеш тидерерлек булмаган. Это помещение буквально не так давно было сдано в аренду. Много было претендентов на это помещение, желающих снять его, значит, и разливными напитками торговали, и все. Но, в общем-то, после того, как переговорили с одним из предпринимателей, значит, решили сдать это помещение ему, поскольку, значит, оплачивая аренду, это на счет дома приходят на нужды дома приходят общедомовые доходы. Редакциягә зарланган шәһәрдәшебез үзе очраша алмады. Аның сүзләрен идарә итүче оешмада да инкар иттеләр. Журналда 47-20 йортыннан бернинди зарлануда теркәлмәгән. Дератизация в жилых домах у нас производится согласно графика 2 раза в месяц. Вот следующий у нас в марте будет 14-15 и 28-29. Это в местах общего пользования как бы у нас идет. Подъездда һәрчак чиста, өстәвенә подвалда мәчеләр дә тора ди биредә яшәүче башка шәһәрдәшләр. Белгечләр подъездда кимерүчеләр яки бөҗәкләр булган очракта идарә итүче оешмага мөрәҗәгать итәргә куша. Кирәк булсалар чираттан тыш дератизация уздыра. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бала бөтен сыйныфны куркуда тота. Укучының адекват булмаган тәртибе аркасында укытучылар эштән китә. Балаларны мондый сыйныфташларыннан ничек сакларга? Безнең телекомпанияның кайнар элемтә телефонына борчулы ата-аналар шалтыратты. Алар бу хәлнең кайсы мәктәптә нинди сыйныфта булуын да ачык күрсәтә. Тик кызганычка каршы мондый проблема бер мәктәптә бер сыйныфка гына кагылмый. Әлеге эштәлектәге зарлар елдан-ел арта бара. Бу ни белән бәйле һәм мондый очракларда укучылар, ата-аналар, укытучылар үзләрен ничек тотарга тиеш? Әлеге сорауларга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Валерия Зайцеваның баласы 3-нче сыйныфта укый. Класста 27 бала, берсе үй шартларында белем ала. Калган 25 укучыны бер сыйныфташлары куркуда тота. Укытучыларга карата да агрессив дип сөйләде ул безгә. У него нету субординации, взрослый перед ним или ребенок. Вот в субботу был случай, уже и стульями мы кидаемся в стену. Дальше стулья уже, наверное, и в детей полетят. Ну, с палками он на физкультуре бегает за ними, он нападает на учителей. Укучылар, ата-аналар укытучыларга борчу тудыра торган балалар һәр мәктәптә барды. 20 еллык эш стажына ия психолог Светлана Анисимова. Моның сәбәпләре күп булырга мөмкин ди ул. Тик ничек кенә булмасын, авырлар рәтенә кертелгән бала беренче чиратта үзе интегә. Күп нәрсә гаиләдәге мөнәсәбәтләргә бәйле дигән фикердә психолог. Наше общество и педагоги, и родители с некоторой критикой относятся к таким детям, считая, что их нужно исправлять, их надо лечить, их надо корректировать. Эти дети показывают с помощью своего поведения, прежде всего, прося помощи. Мэрның мәгариф эшләре буенча киңәшчесе Фәрүзә Мустафина сүзләренә караганда, балаларның адекват булмаган тәртибенә бәйле проблемалар елдан-ел арта бара. Бу физик, интеллектуаль, психик тойпылышлары булган балалар артуга да бәйле ди ул. Закон исә һәркемгә гомуми мәктәптә белем алу мөмкинлеге бирә. Бүгенге көндә менә шушы бергә укмашып эшләү кирәк. Укытучыларга, ата-аналарга, шушындый балалар турында ата-аналарга сөйләргә кирәк, чөнки алар кимеми аларның саны. Алар артып бара. Шул ук вакытта закон әйтә, аларның мөмкинлекләре бар гомуми мәктәптә укырга. Укытучы да бу бала белән ничек эш итәргә өйрәнергә тиеш. Ә без әле пока алай итеп укытучыларны әзерли алмыйбыз.
Конфликтлы ситуацияларда ата-аналар мәктәп җитәкчелегенә мәгариф идарәсенә мөрәҗәгать итәргә хокуклы. Шулай ук шәһәрдә медик-педагогик комиссия эшләвендә белеп тору артык булмас. Аның составында табиблар, тәҗрибәле укытучылар, психологлар. Мөрәҗәгать булган очракта белгечләр бер сүзсез тикшерү үткәрергә бурычлы. Исенханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәр үзәк китапханәсендә Уфаның Нур Татар дәүләт театры актерлары белән очрашу булды. Тамашачылар спектакльләрдән үзекләр карадылар, театрның тарихы турында кызыклы мәгълүматлар белделәр. Нур Татарның тәүге профессиональ театрларының берсе. Аның 2 туган көне бар. Толырак Рима Султанова дәвам итә. Уфа артистлары юлдан әзерләнгән арада тамашачыларны Чаллының замана ансамбле сәламләде. Күренеп тора, халык кыңгыраулы тальян гармон моңнарына сусаган. Һәрбер чыгышны алкышларга күмде. Бу үзәк китапханәдә театр ел уңаеннан тәүге очрашу. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Сәхнәдә Татарстанның атказанган артисты Символ Гайнетдинов һәм Башкортстанның атказанган артисткасы Лениза Гайнетдиновалар. Аларның икесе дә Чаллы театрында эшләгән кешеләр. Хәзер Уфада Нур театрында иҗат итәләр. Нур үзенчәлекле тарихка ия театр. Беренче труппаны революция кадәр үк хатын-кыз оештырган һәм театрның 2 туган көне бар. Чөнки ул авыр гражданнар сугышы елларында ябыла, ә безнең көннәрдә кабат яңартыла. Хәзер Нур Башкортстанның дәүләт театры статусына ия. Беренче татар артисты Сахиб Джамал Гиззатуллина Волжская оештырган. Аннан соң ул театр кызганычка каршы ябылган. Аннары 1989 елда инде Нур театр студиясе яңадан үз эшен башлап җибәрде. Моны инде бөтен татар халкы шатланып каршы алды. Без шушы Нурдан башлап җибәрдек әле үз эшчәнлегебез. Апрель айында үзәк китапханәгә Галиәскәр Камал театры артистлары килүе көтелә. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Көнкүреш техникасы артынан яңа кибеткән. Бүген Чаллыда бердән-бер Polaris кибете ачылды. Әлеге компанияның җитештерүче заводлары 5 ил – Италия, Израиль, Россия, Корея һәм Кытай территориясендә урнашкан. Халыкара көнкүреш техникасы җитештерү Polaris компаниясе Россия базарында 1995 елдан бирле эшли. Бүгенге көндә компания ассортименты 1000нән артык атаманы үз эченә ала һәм даими рәвештә киңәя. Биредә йорт эчендә актив ял итү өчен дә бөтен кирәкле техника бар. 6 марттан 11-нә кадәр Sunrise City сәүдә үзәгендә Polaris кибетендә 50% ташлама белән йорт өчен товарлар сатып алырга мөмкин. Шуның өчен бүләккә техника да эләгә. Мультиварку купили. Все нужные. Купили потом утюг и чайник в подарок получили. Купил себе электрошашлычницу со скидкой. И в подарок дали 2000 рублей, плюс доплатил и взял себе мультиварку. То есть мультиварку за 500 рублей. Это вообще классно. Если клиент покупает товар на 3000 рублей, он получает скидку 2000 рублей. При покупке от 5000 рублей он получает скидку 3000 рублей. При покупке от 7000 рублей 4000 рублей. При покупке от 10 тысяч уже идет скидка 5000 рублей. Предположим, клиент купил прекрасную мультиварку за 9999 рублей. И вот эту модель, вторую мультиварку, может уже забрать в подарок. Хезмәт күрсәтүнең югары дәрәҗәсе үсеш алган сервис үзәкләре шелтәре белән тәэмин ителә. Polaris компаниясе кухня һәм савыт саба өчен техника һәм моторлык техникасы номинацияларында кулланучылар хокуклары һәм хезмәт күрсәтү сыйфаты 2017 премиясе лауреаты. Polaris компаниясе үз сегментында ышанычлы лидер булып тора һәм ул 5 елга кадәр киңәйтелгән гарантия белән ышанычлы техника җитештерә. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Отдаем все шубы по себестоимости на праздничные распродажи к 8 марта. Большие размеры в наличии. Рассрочка до 36 месяцев. Только с 8 по 10 марта в Экспокаме. Подходите, подходите, на товары поглядите. Здесь народная любовь на неделе брендов ждет. Скидка 40% на весь ассортимент посуды Кукмара и 30% на напитки Кока-Кола, Фанта и Спрайт. Неделя брендов Вессон с 5 по 11 марта. Отдаем все шубы по себестоимости на праздничные распродажи к 8 марта. Большие размеры в наличии. Рассрочка до 36 месяцев. Только с 8 по 10 марта в Экспокаме.
Встречаем весну в выставочном центре «Экспокама» с 1 по 7 марта на выставке ярмарки «Цветы и подарки 2019».